Бүген Казан шәһәренең Габдулла Тукай әдәби музеена кунакка килдем. Музейның җитәкчесе безне каршы алды. Гүзәл ханым, менә сезнең музей көннән-көн матурая бара һәм сез үз кешегез белән, сез монда эшләүче хезмәткәрләр белән бергәләп шундый матур әдәби чаралар уздырасыз, шулаймы? Тиздән бит әле безнең бөек шагыйребезнең туган көне дә якынлаша. Менә минем тыңлаучыларыма яз айларында сезнең музей нинди чаралар тәкъдим итә? Һәм гомумән шушы музей хакында да сөйләп китсәгез иде. Исәнмесез, кадерле тамашачылар дип әйтим инде, чөнки сез безнең тамашачылар. Безнең Габдулла Тукай әдәби музее шуннан да хәзер бик нык үзгәрде. Төзекләндерү эшләре уздырылды, яңа экспозиция төзелде. Һәм инде менә сез күрәсез, бездә Тукай геройлары яши башлады. Алар янында Шүрәле әлбәттә бар, Кәҗә белән Сарык та, Су анасы да, һәм алар барысы да сезнең Габдулла Тукай әдәби музеенда көтәләр. Бездә шуннан да бик күп кызыклы чаралар. Без инде сезнең белән хәзер балалар үзәгендә басып торабыз. Балалар үзәгендә безнең яни дусларыбыз өчен төрле музей дәресләре, әдәбият кичәләре оештырыла. Музей студиясе эшли. Шимбә-якшәмбе килсәгез, атна саен сәгать 12-дә гаилә белән килгән балаларга без музей бәйрәмнәре тәкъдим итәбез. Алар Тукай шигырьләрендә безнең белән укый, рәсемнәр ясыйлар. Мен әсәрне сүтеп яңадан җыябыз балалар белән. Шулай ук инде бүген бездә Бәллүр төркеме чыгыш язый. Менә шундый концертлар да уза, китаплар тәкъдим ителә. Менә март-апрель айларында күренекле шәхесләребезгә багышланган әдәби кичәләр бик күп. Шафиха Куддусовага багышланган әдәби кичә булачак. Шулай ук балалар өчен Фатих Әмирханга багышланган лекциялар булачак. Экскурсияларны инде безнең яңа хезмәткәребез дә уздыра. Ул безнең робот бит инде Апош исеме сез беләсездер. Хөрмәтле кунаклар, без сезне татар халкының күренекле шагыйре Габдулла Тукайның әдәби музеенда күрергә шатбыз. Габдулла Тукай Шүрәле, театр, китап, шагыйрь, милли моңнар, Казан һәм Казан арты, Шән базары, Яһүд яңа кисеп баш, Су анасы, исемдә калганнар кебек күренекле әсәрләрнең авторы. Аның туган тел шигыре дөньяның төрле почмакларына сибелгән татар халкының милли гимнына әверелгән. Музей Габдулла Тукайның тууына 100 ел тулу уңаеннан 1986 елда ачыла. Музей республика күләм әһәмияткә ия мәдәни мирас истәлеге булган бинада Казан шәһәренең иске татар бистәсендәге иң матур йортларның берсендә урнашкан. Бина 19 гасыр уртасында бай сәүдәгәр Апаков тарафыннан төзелә һәм 1903 елда Руш һәм Амлон проекты буенча кабаттан төзекләндерелә. 2018 елларда бинада төзекләндерү эшләре уздырылгач, яңа экспозиция ачылды. Менә Шүрәле, безнең шундый матур Шүрәлебез бар инде, аның янында рәхәтләнеп фотога чыгарга мөмкин. Әгәр инде музей дәресенә килсәләр, балалар үзләре дә Шүрәле белән бергә мультфильм ясый алалар. Шулай ук Шүрәле кунакка чакыра дигән безнең музей дәресе дә бар. Кәҗә белән Сарык бездә бар. Аның капчыгында инде бик күп серләр яшеренгән. Анда төрле уенчыкларны күрергә мөмкин. Алар белән дә без аерым чаралар оештырабыз. Су анасы безнең бик уйчан һәм аның янында аның алтын тарагы бар. Әлеге алтын тарак белән дә балалар килеп, кызыклы вакыйгалар турында, Тукай язган әкиятләр турында белә алалар. Менә сез инде күрәсез, безнең дәрәзәләребездә менә шундый үзенчәлекле пәрдәләр. Алар безнең күренекле рәссамнарыбызның эшләре тәкъдим ителгән. Менә балалар китап та укыйлар. Шигырь дә укырга мөмкин, эшкә өндәү дигән шигырь. Менә Шүрәлеләребез дә төрле шүрәлеләр тәкъдим ителә. Шулай ук инде балалар төрле киемнәр киеп үзләре фотога да төшә алалар. Бездә менә шундый малай һәм кызның киемнәре дә бар. Гүзәл ханым, менә шушы музейларны халыкка кызыклы итү өчен әйтәләр, шундый музейларда кафелар да эшләргә тиеш дип, китапханәләр дә эшләргә тиеш дип, һәм яшьләр өчен нинди дә булса тагын кызыклы чаралар узарга тиеш дип әйтәләр. Сез моны белән килешәсезме?
Әлбәттә, һәрбер аудиторияның үзенә кызыксындыра торган ягы була, кызыклы чаралары була. Мәсәлән, балалар турында мин сезгә әйтеп киттем. Яшьләр өчен безнең библионочь дигән библиотеннәр, музей төннәре, Тукай урамы көннәре оештырыла. Һәм инде көз аенда Бәрәңге фест уза. Ул да бик кызыклы минемчә. Һәм шулай ук инде без яшьләрне үзләрен чакырабыз. Безнең белән бергә үзләре өчен кызыклы булган чараларны әзерләргә һәм үзләренең яшьтәшләрен музейга чакырырга. Алар өчен дә бик кызык булыр дип уйлыйбыз. Фәрилә, күрәсездер, Габдулла Тукай әдәби музее нинди матур бинада урнашкан. Аны Шамил йорты дип әйтәләр. Әлеге бина Шамил йорты 1865 йортта төзелә. Аны Казанның иң бай сәүдәгәрләренең берсе Аппаковлар төзи. Юнус мәйданына чыксагыз, анда А хәрефе формасында безнең вензелебез дә бар. Инде аларның бердән-бер кызлары Биби Мәрьям Бану Аппакова кияүгә чыкканда, алар бу йортны аңа бүләк итеп бирәләр. Ул йортта яңа гаилә Мөхәммәд Шафи Шамил белән Биби Мәрьям Бану Аппакова яши башлый. Һәм Казан халкы инде аларны Шамил йорты дип атый. Менә әлеге бинаны. Алар 1906 елга кадәр яшиләр. Икенче хуҗасы Вәлиулла Ибрагимов була. Аны кондитер короле дип атыйлар. Совет чорында биредә коммуналь фатирлар оештырыла. Безнең музей инде әйткәнемчә 1986 елда эшли башлый. Bu muzeyda ekspozisiya zallari, алар унау безнең тамашачылар өчен тәкъдим ителә. Шулай ук инде җәй көннәрендә бакчабыз эшли. Бакчада төрле концертлар, лекциялар, төрле чаралар оештырыла. Менә мин сезне инде шундый бер үзенчәлекле залда сәламлисем килә тагын бер кат. Бу залда безнең Габдулла Тукайның чырдашлары тәкъдим ителә һәм әлеге бинаның тарихы күрсәтелә. Менә мин сезгә бая сөйләп киткән Биби Мәрьям Бану Аппакова белән Мөхәммәд Шафи Шамил. Аларны бирегә күрергә мөмкин. Алар инде әлеге бинаның беренче хуҗалары. Һәм Габдулла Тукай бәлки үзе дә кичкенә чагында беренче тапкыр Казанга килгәч бу бинага кергәндер. Әгәр кызганычка шулай булса да Габдулла Тукай үзенең исемдә калганнар автобиографик повестендә язып китә. Мин дә үгә әнием белән бай йортларында кирип, түбәтәйләр, кәләпүшләр сатып йөргәндә, ул бай йортларында идәннән түшәмгә кадәрле көзгеләр күрә идем ди. Шаң суга торган сәгатьләр бар иде ди. Бездә дә бар ул. Һәм орган бар иде ди. Бәлки орган булмагандыр. Менә шундый музыкаль уен кораллары булгандыр дип уйлыйбыз. Һәм менә бу уен коралыбызда безнең Габдулла Тукай аралашкан шәхесләрнең берсенең Хәсәниләр гаиләсеннән алынган. Бу залда инде безнең түгәрәк өстәлләр дә оештырырга мөмкин. Шулай ук инде чырдашлар хакында мәгълүмат да алырга мөмкин. Менә күрәсез безнең шундый кызыклы электрон җайланмаларыбыз да бар. Инде алар хакында тулырак белергә теләсәгез, менә бу электрон станциягә мөрәҗәгать итәргә була. Монда 41 шәхес тәкъдим ителгән. Алар барысы да Тукай белән аралашкан күренекле кешеләр. Мәсәлән, Мәхмүд Галәү. Мәхмүд Галәү турында мәгълүмат алырга була. Аның биографиясын, Габдулла Тукай белән ничек аралашулары турында белергә була. Ул инде аны Мәрҗән дустым дип йөртә. Барысы да менә шулай итеп безнең музейда тәкъдим ителгән. Кадерле дуслар, без сезне Габдулла Тукай әдәби музеенда көтеп калабыз. Безнең музейда шуннан да бик кызык һәм могҗизалар бик күп. Безнең адресыбыз Казан шәһәре, Габдулла Тукай урамы 74-нче йорт. Белешмәләр булса инде сез 590 86 67 номерына шалтыратып безгә сорауларыгызны бирә аласыз. Metene şkolundan kire ungan menem deveni bindeganda uludanda keçen hiç çeşelemiyor. Bu nindi ekran? Безнең музейда шулай рәсемнәр дә ясарга мөмкин. Менә сайлыйбыз үзебезгә ошаган рәсемне. Без инде менә бу рәсемне сайладык һәм төрле төсләр белән буйыбыз. Тәгез яшел төс алыйк, менә шулай итеп буйыбыз. Бабайны буйыбыз киемнәрен. Менә йортны да буярга мөмкин. Төрле төсләр белән инде без аны алабыз. Менә кичкенә Габдулланы шулай түбәтәендә кара төс белән буйыбыз. Шулай күпмедер буяганнан соң безнең инде агачларыбыз яшелгә буядым әле мин моны. Хәтисен үзгәртербез. Балалар яратадыр монда рәсем ясарга. Менә агачлар бездә чайкала башлады. Менә шулай итеп төсләрен дә үзгәртәләр.
Шулай итеп эшләргә мөмкин. Төрле рәсемнәр сайлана, төрлечә буярга була. Дөрес буямасам, ана яңадан төзәтә алам мин аны. Шулай итеп төрле төсләр белән. Балаларга бик ошый. Әгәр сезнең Габдулла Тукай сүзләре язылган футболкалар, свитерлар киясегез килсә, һәм туган тел дип язылган чашкадан чәй эчәсегез килсә, Габдулла Тукай музеена рәхим итегез, алар бездә сатыла.